Кайчан тудыгыз? Ел, ай, көне? Фатхуллин Алмаз Гыйльван улы 1976 елның 22 августында туган. Спектакльдә башкарган ролегезнең исеме? Идеал. Барлык кешеләр дә идеал булырга тиеш. Ни өчен ул образ? Чөнки ул сәхнәдә уйнала торган образ, шуңа күрә образ. Театрда эшләвегезнең максаты нидә? Нәрсәгә ирешәсегез килә? Театрда эшләү максатым, бу минем яраткан эшем. Ирешергә теләгән максатым, теләкләр тормышка ашты, нәрсә бирсәләр шуны уйныйм. Ничәнче елда театрга килдегез? 1998 елның 22 августында. Эшкә килгәндә сезгә ничә яшь иде? 22 яшь иде. Беренче машинагызның номеры? 114 УТК. Театр автобусы Нефазның номеры нинди? Акка кара белән язылган цифрлар. Туфан Имаметдинов белән күптән танышмы? Таныштым узган ел. Отчествосы нинди? Отчествосы Туфан. Туфан. Ә ни өчен нәкъ менә Тинчурин театрында спектакль куярга булган? Мөгаен ул бу театрда эшләүче Алмаз Фатхуллинның Фатхуллин белән эшләп карыйсы килгәндер, шуңа килгәндер дип уйлыйм.